Daniel Stüdyosu'nun qarawçılar. Bugün bizde qonaqta indi büyük bizge tanış artist Daniel Sabirov. Daniel, mine sen Dünya Stüdyosu'nda senin hadi dünyaga bilgen totar halkı qaray. Sen alarga eng birinchi nerse dep mürajaat eder edin? İsenmisiz dep mürajaat eder edim. Hallarigiz nechik diýer edim. Ayy. Sen bitinde yumor ustası dep etsek de sen jırlıysan da, biýisin de, şiir da söylesen, yumor da söylesen, parodiya da söylesen, sen qoýsy ýakynrak şularyny? Miňa bir teges gibi galar barysy da. Qoýsy halykka aýbat öte, qoýsyn aýbat öter diýip sanaýyn, barysynda jyýam indi men şunda. Olay tege aýrym bölelmeyim. Parodiyada oşo indi barıp çyksa, parodiyada bütünsüne de ýasap bolmaýyn, kimlerge barıp çyga işlem indi. No parodiýanyň tawuşga zyýany köp inanyň. Tawuşny bik bitireýin bu parodiýa. No oşo ýanysy da biýu ýagyndan kelgende de indi yaratan birge, lekin geltigi professional derejesinde biýmem bitindi men şoňa. Hemmesin ezgine bıldırgaç bütünsün toplaym indi men. Birge toplaydy. Daniel, mine aýtaly, sen şiksin salawat klasyna köşdüler institutda okuganda. Ol biýüde okuganda boldy bit. Men başta biýüge choreografiýa bölegine okurga girgenim bitindi Kazan Döwlet Medeniýet hem Sangat Uniwersitetiniň choreografiýa bölegine. Ýarty ýylanda okudum da, onda kalgan biýüşlerge garaganda menim tege olar kadar biý almaganlygym Maglum boldy. Aýy. Üzüni düşünmeýli başgalar üçin demi? Okutuşda indi gel menden iteýdi, küleýdi. Menim äli tege klassikadan лампаслы лосиныйды. Из-за генерала с красными лампасами повторяем еще один раз деп кычкырай бүтүн классынан бүтүн группа инде миңа акырайды. Жөннәп ясый аласыңбы сен юкмы деп инде. Ну, кайны мен кады Азнакай мектебинде түгәрәккә генә йөргән егет бит инде зур училищелар тәмамлап килмәгән. Анарсы Салават абыга күчәргә теләгем ие, чөнки бию бүлегендә әле бүтүнесе русча сөйләшәләр ие. Урыс татарлар да русча сөйләшә, миңа кыйын ие. Миннән клипта йөриләр идеки татарын дип. Теге урысча иксез бәйле алманга дигәндәй. Салават абыйның классында үтеп барышлый анда теге хореография бүлегенә барганда үтеп китәсең инде ул Салават абыйның бүлеген. Анда үтеп киткәндә күреп каласың, анда барса татарча сөйләшә, татарча җырлыйлар, ничек татарча дәресләре үтә. Күңелем шунда тартты минем, шунда күчәргә булды мин, ләкин күбесе әйткәне күчеп булмый. Салават абыйның булай да бүлегендә бик күп анда студентлар айы. Ну, алай да булай мен әйтәм күренеп карыйк әле дидем. Һәм анда җырчылар укый дигәннәре күбрәк. Минем направление бит сүз остасы күбрәк инде. Анда җырчылар күбрәк укый. Җырлау Рима апа Ибрагимова алар ул бүлектә вокалдан укыта. Рима апа күрендем дә, Рима апа тавышың әллә нәрсә түгел Данияр дип белмим ди тавышың. Ну, һәр хәлдә соңгы сүзне монда Салават абыйга әйтә ди. Салават абыйга барып күрендем дә, Салават абыйга шул бер сүз ошады инде теге каян кирдең дигәнгә, миңа кадлы без бит анда 3 студент күчергә йөргән идек. Берәү театральный факультеттан инде, мин хореография бүлегеннән һәм берсе кукольный театр факультетыннан. Һәр берсе киргәнгә теге каян кирдең? Беренче җигит киргәндә кукольный театр факультетыннан ди. Икенчесенә Салават каян кирдең ди. Менә театральный факультетыннан мин килеп каян кирдең дигән, әйтәм күрмисең менә абый ишектән дигән, шуңа шул Салават абый көлеп bu malayda юмор бар, акыл юк, алабыз ди. Шу бер сүз өчен Sen köşüp kaydan indi. Ayy. Daniel, senin institutun tamamlaganda şoqty ýyllar uzdy. Neçe sezon konsert işledin bilen üzüňden? Üzüniň türkümini tuplap. Үземнең төркемне туплап 2 ел концерт эшләдем, быел 3нче инде. Аның беренче сезоны ел ярымга сузылды, 2 ел дисәк булай инде. Һәр яңа газерләнеп ятасың. Ләкин яңага күчкәнче әйдә без хәзер синең узган елгы программаны bir үзүк карап китәбез. Аннан сөйләшүне дәвам итәрбез. Ярар. Ay! İsənmisiz, hürmetli tamaşaçılar, hürmetli stüdyomuz qonaqları, isənmisiz, sağmısınız? Başvatqıç tapşırığı gündən gün popularlaşa bara, başvatqıç tapşırığını qarıylar, başvatqıç tapşırığını süyeler, hem de ki onun daimi alı barışı min, Tatarstan'ın halk artisti tanılgan Yumari Şavit Şakirov. Şimdi hürmetli dostlar, hürmetli doğanlar, eylegiz bugün biri de katnaşışı oyuncularımız bilen tanışıp gidik. Oyuncularımızga kelgende hürmetli dostlar, hürmetli doğanlar, bugün bizde artistlar hem de ki nindilerine ol artistlardan hürmetli dostlar. İng maturları, ing şiberleri, ing talantlıları bugün bizde konakta hürmetli dostlar. Karşılığız birinci oyuncumuz Tatarstan'ın at kazangan artist kızı Beşire Nasirova. No, 15 kay. İsen mi şevit?
Исәнмесез дуслар, уф, қауышым. Міне Бәшира ишеткән бар ие. Сен бір шылғанда, қаушағанда, һәр бір сөзді 2 тапқыр әйтәдиләр, бұл дұрысмы? Жоқ, не может быть жауит. Мен бір қошанда бір сөзді 2 тапқыр айтқан жоқ, астағфирулла. Аңлашылды, құрметті достар. Хәмдәки екінші ойыншымызға көшеміз, құрметті достар. Екінші ойыншымызға көшкәндәйіні, құрметті туғандар. Бұл шын мәғнәсінде артист, юморист, шынки менің коллега, қабатланмас мұнша ташы эстрада театрының актері Искәндәр Матиғулла. İsen mücavit min eytem, İskender, sen anarsa Bəşirənin şiiri kuştum ələ. Şuq, vallaha şükür, uzimnin şiirlerde jiterlek min eytem. İndi hürmetli dostlar, hürmetli tuğanlar, İskender Matиғулла bizge tuban kamu yaklarından kildi. Barığız da biləsiz, İskender söylep giteli. Bizge kilgende Qozanğa yolların oңдама isen sağ kildin mi? Hazırım müşavit. Barram. Başta bir bağana uzdak. Hazırım müşavit. Barram. Tağın bir bağana uzdak. Hazırım müşavit. Barram. Anlaşıldı İskender. Ne ol bağanalarına biraz tizletip bulmayayım mı? Hazırım müşavit. Barram. Tağın bir bağana uzdak. Anlaşıldı hürmetli dostlar. İskender Matиғулла bizge kelgende pek köp bağanalar ötüp kelgen. Aferin İskender Matиғулла. Жоқ жәуит. İplebirek qarasam ime. Bir bağana tiresinde eğlenip жүрген biz iken. Аңа қарамастан ишен сау келіп жеткен біздің құрметті коллегамыз, юморист İskender Matиғулла. Хәмдәки құрметті достар, құрметті туғандар, 3-ші ойыншымыздан танышып кетейік. 3-ші ойыншымызға келгенде ең матур көркем артисткаларымыздың бірісі. Мұндай артист қатын қыздардың бір қашанда болғаны жоқ татар эстрадасында, хәмдәки болмаяшақта. Чөнки ол бірден бір шибәр, матур, менің яратқан Татарстанның халық, Башқұртстанның ат қазанған артисткасы, балаларымның бір туған анасы, төшімнің бір туған қызы. Таныш болыңыз, Бәшира Зүлфия Шакирова. Яуитім. Тағын есімімні бұтасаң, башыңны үзәм. Мына бейтінде құрметті достар, танылған юморист Жәуит Шакировтың хатын екен әлі қоян сейіліп тұра. Һәр бір сөзінде юмор, хатын қайым, матур қайым. Хәмдәки құрметті достар, ойыншылар біле таныштық. Мен қағидаларына аңлатып кетерге тиіш. Башватқыш ойының қарағаныңыз бардыр. Сіздің үшін экранда бош шақмақлар. Шақмақлар ортында яшырынған сөзлер. Сұрау меннен, жауап сізден. Әгер де сұрауға жауапны білесіз екен, кнопкаға басырға керек. Кнопкаға басқаш мына мұндай тауыш шыға. Оны шул тауыш шыға кімді бірінші мен көрем, хәмдәки шуның янына келем. Әгер де сұрауға жауапны білмей екен ойыншыларымыз, андай уақытта мен құрметлі жанатарларымызға мұражағат етем. Жанатарлар өз версия жауабын әйтіп беруге тиіс болалар. Шулай айтып, құрметті достар, қағидалар аңлашылды. Bütün aybirini bilemiz, sizin alkışlar bilen başvatqış oyunun başlayımız. Залdan bir nindi qışqırу yok. Oyun dürüst barağa tiyir. Soldan onға birinci sұрау. Tavuk.
сала тұрған әйбір. Нәрсе салырға мүмкін тауық биш харф? Ат Зульфия Шакировна, Зульфия кай? Я өйтім. Йомырқа. Зульфия кай, жан кисагым биш харф бет мұнда, биш харф ойлап қаралы Зульфия кай, тауық сала тұрған әйбір. Я өйтім. Йомырқа. Dürüst Zülfiyakay, Kukay! Aferin, hürmetli dostlar, hürmetli tuğanlar, bir bal! Bal Zülfiyanıkı çünkü hürmetli tuğanlar bir nindi şoğır moğır yok. Ilik-ilikten edebiyatta matur söz, yumurqa sözü kullanılgan. Ilik-ilikten yok. Hem de ki en edepli kadın kızlarımızdan birisi Respublika'da ul Zülfiya Şakirova. Onun yumurqa digani ul Kukay digani anlata. İkinci sırav suldan onga iki harf, altı harf, ikinci sırav. Tataristan'dağı rayon. Nindi rayon Tataristan'da altı harf. Tek İskender Matikullah, Maladis İskender davay. Hazırım mücavit barram. Kilip şittin bitindi İskender. Kilip şittik, onlarını söyledik. Oyun başlandı. Rayon Tataristan'dağı altı harf. Rayon mu? Sarman. Baltaş. Akırma işten minüsüm eybetti. Baltaş. Sarman. Tek. Koyvaş. İli Nurlat. İskender. Bir versi cevap bulurga tiyiş. Koysası. Koylardan bileyim, koysısı turu kile şunusun şoz. İskender, bir versi cevap, koymuş mu? Koymuş, hürmetli dostlar, dürüst deyip aytası kelgeni. Zülfiya Kayım'ın nidir üstüsü kile. Zülfiya Kay, mena nini birisi aliyam ha sülgünü. Zülfiya Kay. Ya өйтім. Ağzına kay, bal kıysın yıldızlarday. Maladis Zülfiya Şakirova en tanılgan matur jırlarının birsin jırlı. Ayşandır Zülfiya Kay bit, istradımızın ağzına kay jırı bilen gürletkeni. Maladis Zülfiya Kay, koylardan ağzına kaybısı sıybi bit kuzun aşımrak kara. Ya өйтім. Olaysa kokmara. Kukmara Zülfiya Kay, altı harf, kukmara sözünde jiri harf Zülfiya Kay jiri. Manda altı sıymay bayt, sıymay. Ya өйтім. Sıymasa sıydır. Şunu da sıydır almağaç dik beni şakırdın sen. Dürüst Zülfiya Kay, kukmara, aferin, hürmetli dostlar. İki bal. Maladis Zülfiya Kay, kukmara, hürmetli dostlar. Bir nindi şoğır moğır yok. Yağa kagideler boyunca kukmara sözü hazır şuraya yazıla. Üçüncü sırav, Sultan Unga üçüncü sırav. İki harfe belgele. Birinci soğuk harfe K harfe. Sırav bir kişi geliyor yankırı. Krede şığa. Hürmetli dostlar. Krede şığa ul. Zülfiya Şakirova, Zülfiya Kayno. Ya өйтім. Şu tebetinizi de uyga battı. İki harfini açmazsın mı gen? Ezrak dürüstlük kırsın. Zülfiya Kay, sen diganda kalganlar riza bulganda iki harf stüdyo. Krede şığa. İska çırayımız hürmetli dostlar. Sırav, krede şığa ul.
Данир, менә шушы концерт программаның шактый кызык, күңелле, юмор да бар, монда пародия да шактый менә шу әле баш ваткычны караганда да бит. Менә ничек бөтенсен өйрәнеп бетереп истә калдырасың шуларны? Ул бит инде нык хезмәт сорый. Мин күрдем синең аркан тирләп, костюмыңа хәтлек чыга. Теге нык күп эшенә энергия күп китә бит инде анда. Әйе. Ну, идеяңда репетициялар ясыйсың, ең бірінші. Әлі барып шығамы, юқмы? Әлдәг баяғы шыл хатының башын қатырамын, қызықмы, юқмы? Бүтін туғанларның мен бит әлі аны сәхнәгә алып шыққанша башта бүтін дусларға сөйләп шығам. Былай тим микән, тегеләй тим микән. Яисә, менә ул баш ваткычны да сәхнәдә күрсәтәм дип сөйләмим аны. Былай гына сөйләп карыйм. Дуслар көлсә, димәк сәхнәгә алып чыгарлык дим инде. Әйе, шуны чагыштырып караганнан соң сәхнәгә менә инде. Әйе, ул көтмисең. Кай вакыт менә сәхнәдә көтмәгән менә көтәсең менә бу әйбердән көләргә тиешләр кызык була дип. Көлмиләр. Көлмиләр. Уйламаган җирдә көтмәгән әйбер кызык килеп чыга ул халык өчен. Миңа үземнең бер әйберем дә кызык түгел. Менә юк инде менә сине күрешкә мин иң беренче сине күргән идем. Чувашиядә туй алып бардыгыз сез. Фәрит Гыйбаддиновларның кызлары кияүгә чыккан вакытта мин сине шунда күрдем, туй алып барганны. Без рәхәтләнеп көлеп утырдык анда. Анда бер нидәге билдән түбән юмор да юк. Барсы да теге зыялы юморында кызыклы. Рәхәтләнеп шундый кызык ни булган иде ул. Инде менә тора бара шымарганың хәзер теге нык сизелә инде. Син бит инде менә бүген моны уйладым да бүген куйдым дип түгел. Син инде былтыр концерт куйган вакытта быелгы өчен борчыла башлаган идең. Нәрсә булыр икән дип. Менә быелгы концерт программаны әзерме? Быелгы концерт программаның башта әзер, но барыбер эшлисе эшләр күп әле. Аранжировкалар ягыннан әле аның аранжировкалары әзер булып бетмәгән, биюләр әзер түгел әле, биюләрен менә җыела башладык, биючеләрбез белән бер айда күренеп эшләп булыр микән, юк микән. Әлдә баягы быел менә беренче 2 җырга костюмнарын тектерергә уйладык. Быел хан кебек чыгасы килә әле, Шингиз хан кебек. Әле күрәсләр бар икән. Күрмәгәнегезне күрсәтәм әле. Алла бирсә күрәбез икән әле кызык әйберләр, матур әйберләр. Данир, менә төркемегездә ничә кеше? Бергә җыелганда. 10 кеше. Син бит биючеләрендә шактый шымарган конкурсларда катнашкан биючеләр, ялгышмасам. Әйе, шул ике Ренат инде, Хайруллин белән Шаймарданов шул Большие танцы проектында җиңгән җегетләр. Аннарысын Минуты славаларга да барып кайтты бит инде Хайруллин Рената. Әйе, мин яратам үз эшен профессиональ дәрәҗәдә эшләгән кешеләрне. Менә син бит инде бик узак вакыт җомга көн кич белән алып бардың. Менә ул сиңа теге халыкка барып җитәргә Данир Сабиров икәнен күрергә ярдәм иттеме? Бик зур этәргеч бирде шул инде. Аллага шөкер. Телевидение ул зур әйбер, Аллай. Җомга кичен алып бармаган булсам, каян белерләр иде соң мине. Шул иң зур өлеш җомга киченнән, икенче өлеше инде мин төрле артистларда Илсафта алып баручы булып эшләдем бит инде. Булат белән Динәдә эшләдем. Булат белән Диләдә дә эшләдем. Резда Шарафиев, Равил Галиевларның концертында алып бар. Гомумән күп артистларны, Вилабый Усмановныкында алып барган бар концертын, күп артистларның. Лилия Муллагалиевныкында алып барган бар әле хәтерлим. Күп инде аларны санап китсәң. Гүзәл Әхмәтова, аннарысын тәрәзәмне боз каплады, кем җырлый әле? Гөлнара Тимерҗанова. Димәк күпләрнең. Менә алып бару юмор. Кайсы кешенең пародиясын күрсәтү җиңелрәк синең өчен? Ойдарны күрсәтәсең, Салаватны күрсәтәсең, Вилда бар, Рәшит Сабиров та бар. Күп инде сәнгать әһелләре. Коньяк шул дүртәү инде минем иң яратканнар. Ул Фирзәр абый, Салават абый, Айдар абый, Рәшит Сабиров. Син Фирзәрендә күрсәтәсең бит. Нәфкать. Ну быел күпләр кушыла. Быел менә мәсәлән минем әкият булачак артистлар белән бәйле. Нинди икәнен әйтеп тормыйм, анда булачак барлыгы 14 артист. Юк, менә син алар сиңа ачуланмыйлармы? Ачуланалар. Ул бит инде ачулансалар күңелдә төшеп китә. Юк, ачуланмаганнар да бар, ачуланганнар да бар инде. Менә Салаватны күп күрсәтәсең инде син. Менә хәзер Салаватны күрсәтә әле дип әйтсәм, нинди юморын күрсәтер идең? Белмим. Бер фразасын әйтер идем Салават абыйның. Салават абый гомумән ул кызык фразалар белән сөйләшә бит, репликалар белән. Әйткән сүз менә Данир сүзендә беләм, син бит инде Сабантуйларда көрәшеп җиңү яулаган кеше бит. Менә иде искә төшерә шуны Әстерханга барып, син ничек дип көрәшеп, ничек микроволновый мич алып кайтканыгызны хәтерлисең? Ул беренче программада сөйләйм мин, хәтерләп бетерсәк, но анда Салават абый акыл өйрәткән ит миңа. Мин көрәшәм, исәп ничә. Әйе. Бу тайм-аут алды да судья кычкырып, тайм-аут китерегез әле үз янда. Давай ни. Данир. Бу сул ягына керә. Сул ягына керсәң, нитәсең ди инде. Атасың точно ди. Мәйтәм,
тиги Салават абый сул ягынан никак кирип болмой, анда мен айтам, блок койгон, анда колун кыстырган, никак тутуп тура, унга да сулга да кирип болмой дейм энди. Эки жакында кысып тута. Да. Да уртага кир. А куда еще дей. Уларны уйнап кына айттым икәнме? Главный ул дөрес әйтеп чыкты. Уртасына кирип, бер бал өстенлек белән җиңеп чыктым. Мин ул җиңгән булсам, 3тә калайым, җиңелгән булсам 4тә калам. Җиңдем мин ул малайны, 3нче урында калдым да, шул микроволновый печ бирделәр инде. Микроволновый печне биргәч, мәңге онытмыйм мин аны автобуска хәтлек илтергә кирәк. Зур майдан. Әле бер чыгып китсәң, милиционерлар кире кертмиләр. Bütün артистларның үз костюмнары Салават абыйның гына бер әйбер юк. Ну Салават абыйның әйберләрен аның үзенең костюмнарын ташыйлар аның өчен инде. Ә мин теге нишәп йөрисең дип әйтәм, микроволновканы илтергә кеше эзлейме? Әйдә икәү күтәрәбез ди. Шул мәңге онытмыйм мин. Бер яктан Салават абый микроволновка күтәрә, бер яктан мин майдан буенча алып барабыз. Үзем мактыйм, эй Салават абый әйтәм, син булмасаң, мәңге җиңелмәсен әйтәм. Рәхмәт, шундый яхшы микроволновка дим инде. Үзе авыр шундый. Яхшы әйбер авыр була. Бу мага да тавык та кирәк түгел, бу тавыкны үзе ясый дигән була шул. Менә шулай дип син Сабантуйда аның стимул биреп торуда кирәк бит әле Сабантуй вакытында. Данир менә хәзер ныклап торып көрәшкәнең бармы? Юк, көрәшкән юк. Кагымман спорттан артта калып бар җигәргә кирәк дим үзенә күрә. Өйдә авыр шәйләдердән башка футбол ойын. Мин менә бер айлык кына футболда аягымны авырттырдым да, шуннан туктаган идем әлегә. Ну һәм менә биюләр китә инде. Көрәш хәзер бит ул көрәш белән икесе бергә ул бит көрәш бик теге кара татарча сүзне әйтә таба алмыйм. Опасный дип әйтим инде. Куркыныч җәрәхәтләнергә мөмкин. Җәрәхәтләнергә мөмкин. Җәрәхәтләнсәң аның концертын бармый дигән сүз. Шуңа күрә үзеңне сакларга кирәк. Спортның да шундый төрен сайларга кирәк. Менә җигрәсең монда кирең генә теге җәрәхәтләнмәскә кирәк. Үзеңне сакларга кирәк. Син бит инде ике кызын әтисе. Сездә хәзер хатын-кызлар бик күп. Бер хатын мужик, ике бала атасы. Син хәзер күп хатын-кызлар, әле әбиләр бар, әниләр бар. Тошчының әнисе. Әбиегез ничә хәлдә? Әби 89 яшын тутырды инде. Нормально яшәп килә. Кызыгызга күпме хәзер Даниягә? Даниягә Гөлназ апа бер җиңелрәк сорау бирә әле. Каян белмим аны күпме яшь. Күпмәрәк булды хәзер. 8 январь туган көне булды. 8 январь булгач хәзер март, апрель, май, июль безнең бүген. Август җитә хәзер. Июль. Димәк 7 ай булып килә. Августта 7 ай була инде. Мәрьямгә ничә яшь? Мәрьямгә 4 яшь. Ансын белә. Ансы хәтерләйм. Яшь белән ай белән хәтерләйм. Менә 8нче гыйнварда кызга 1 яшь тула. Алла бирсә. Олысына 14нче гыйнварда инде 5 яшь тула. Менә шулай. Данир менә хәзер инде яңа программаны әзерләнеп бетеп ята. Кайчан чыгып китәргә уйлыйсың шушыны тамашачыга тәкъдим итәргә? Октябрьдә яңа программа белән октябрьдә, а сентябрьдә шушы программа белән шушы башваткычлар, Евровидениелар белән булмаган Башкортстанның төбәкләрендә булабыз һәм Себергә чыгырга исәби. Кайсы җирдә йөрү рәхәтрәк менә тамашачы кая кабул итәҗеләр? Татарстандамы, исә Татарстан читтәге өлкәләрдәме? Кайда ничек? Юк, бар җирдә дә әлегә яхшы кабул итәләр. Әйтәлмим, бу җирдә начар, бу җирдә яхшы дип. Теге яхшы шаллы ягын яратам менә ничектер якын. Башкортстанда бик яхшы кабул итәләр. Ознакайлар ничәләр? Ознакайлар да бик әйбәт, Аллага шөкер, үзебезнең як бит инде алар. Мин үзебезнең якка инде борчылам юк исә теге ничектер. Ул туган якта барыбер да борчыласың бит инде. Юк, Ознакай да бик матур, Актаныш та. Гомумән яхшы барсы да. Программаң яхшы булса яхшы инде. Начар булса начар диләр, яхшы булса яхшы диләр. Казан тамашачысы димәк син яңа программаны октябрь аенда күрә алачак. Октябрь бәлки белмим әле. Октябрьгә менә ул әзер була. Октябрьгә бит әле сразу Казан тамаша, Казан бит ул башкала. Анда бит инде әзерләнәбез. Октябрьдә ул бит октябрьдә яңа программа белән чыгып китәбез әле. Октябрьдә бер ай буе маны каядыр күрсәтергә кирәк әле. Районнарда. Ул бит тора бара шомара. Ана шомаргач, шлифовать кәш бөтен җирләр. Казан тамашачысы. Казан тамашасы, чөнки Казан тамашасы экзамен караган шуның карый. Имтихан ала ул әлбәттә. Тума, кайсы макты, кайсы жаманлы инде аны. Ансы һәр вакыт була. Менә былтыр без кино төшергәнек, быел кино кирәкме юкмы икән? Кайбер халык анда мин бит инде сорыйм тамашачының кара сүз табам. Сүзен. Мнение, фикер, менә бит, менә. Гөлнаш Шәйхиевка гына түгел инде, татар журналисты.
фикерле менә миңа әйтеп бирә бит инде кайвакыт үземнең дусларым залда утырган тамашачы фикерен. Кемнәргәдер кино ошаган. Хәзер дә кино көтәләр. Былтыр бит индийский кино төшерәләр. Кемнәрдер Ходаем киноны өйдә дә карый алабыз, ник кирәк бу кино диләр. Шуңа күрә 100 кеше 100 төрле фикер. Шулай инде. Данир, без сиңа уңышлар телибез. Алла Рәхмәт. бирсә без ул концертны карарбыз, күрсәтербез, сөйләрбез, журналистлар да күп сөйләр. Ә синең менә безне карап утыручы, дөнья студиясын карап утыручы тамашачыларга нәрсә дип әйтер идең? Нинди теләкләрең бар? Иң беренче исәнлек, саулык телисем килә барчасына да. Иң мөһиме бит исәнлек, саулык булса бар да, бу эшләр дә бара, димәк концертларыма да киләләр. Анысы да бар. Шуңа күрә. Аннары соң нәрсә? Минем һәр вакыт инде мөрәҗәгать итәм тамашачыларга. Анда дөнья студиясында булганнарга да, булмаганнарына да дигәндәй бер кызыклы хәлләрне сөйләсеннәр дип миңа. Чөнки мин яратам үзем язылган әйбер түгел, ә тормышта чын булган хәлләрне сөйләргә. Яисә кемнәрнең язылган әйберләре булса да инде. Менә ул шул халыктан җыелган әйберне күрсәтәм бит мин. Шуңа күрә кызык. Халыктан җыелганны халыкның үзенә тәкъдим итәсең. Әйе. Данир, без сиңа уңышлар телибез. Исән сау булыйк. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта булачак Татарстанның халык артисты, бик күпләре безнең яраткан артисты Данир Сабиров. Исәнлек, саулык барчагызга рәхмәт бик зур.